Сезнең игътибар иткәнегез бармы? Бу дөньяга һәркем нинди дә булса миссияны үтәргә килә кебек. Кемдер дингә җәлеп итәр өчен, кемдер тарих фәннәрен өйрәнү өчен, кемдер фән мәгърифәт таратырга, кемдер җыр-моң өләшергә, кемдер исә ник килгәнен дә белми бу дөньяга. Бүген безнең кунагыбыз бик тә мөхтәрәм шәхес. Әйтерсең дә Аллаһ Тәгалә тарафыннан аңа татар милләтенә, татар халкына фән тармагын үстерү, мәгърифәт тарату миссиясе йөкләнгән. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар. Бүген безнең кунагыбыз бик тә мөхтәрәм шәхес, бик тә шәрифле кунагыбыз, Татарстан Фәннәр академиясе академигы, профессор Рүзәл Абдуллаҗан улы Йосыпов. Исәнмесез, Рүзәл абый? Хәерле көн, Замира ханым, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Сезгә бүген шулай якын итеп кенә үзебездә татарларча абый дип кенә эндәшим әле, чөнки бик тә шәп булыр. Мин шулай булуын телим дә. Без сезне шулай килешеп тә куйган идек, тапшырып башлаганча. Абый апа дип дәшәсең бер-береңә, сиңел дип тә, мин үзем сиңел дип әйтергә яратам үзем. Ялы дип әйтәләр. Ничек менә, чөнки безнең әңгәмәбез, гомумән безнең язмыш тапшыруында әңгәмә ул ихластан сөйләшү, шулай бит. Өйдә рәхәтләнеп, диванда утырып сөйләшкән кебек, сөйләшкәндә генә без тамашачыларыбызга күңелебездәгене җиткерә алабыз, сүз дә юк. Бүген дә сезнең күңелегездәгене җиткерү максатында без сезне үзебезгә кунакка чакырдык. Әйдәгез әле, күңелегездәгесен ачып салып, рәхәтләнеп сөйләшик әле. Туган ягыгыз турында сөйләгез әле. Кайда туып, кайда үсте икән шундый мөхтәрәм шәхес, татар милләтенең шундый улы? Мин үзем Казанларты дип йөртәләр, Арча-яклары, тагын да төгәлрәк әйткәндә Әтнә районында, хәзер ул инде Арча районына кирип калды. Һәм менә авыл минем истәлекле әйтергә була. Бик зур булмаса да, ләкин бик тарихлы, шушындый шәрәфле дип әйтергә була. Авылларга карата әйтелмәсә дә, һәрхәлдә хөрмәтле авыллардан ул Кышкар исеме. Ни өчен? Анда инде 18-нче гасырның азагында ук бик зур мәдрәсә, менә бу Казандагы Мәрҗани мәчете белән бер елларда салынган Екатерина II Әби патша рөхсәт иткәннән соң ук, менә шушы безнең авылга килеп, зур байлар мәдрәсә салганнар. Һәм аның шушы мәдрәсәдә укыганнар, бу мәдрәсә бик зур, бик данлыклы. Монда Габдулла Тукайның әтисе килеп укыган. Монда Габделҗәббар Кандалый һәм башка бик күп күренекле кешеләр. Кыскасы, бу менә шушындый күренекле мәдрәсәле авыл, шунысы белән данлыклы. Мин менә шунда гадәттәге меңләгән үзебезнең татар малайлары кебек авылда туып үстем. Балалар ул вакыттагы, малайлар, кызлар, алар меңләгән, ил буенча миллионлаган иде. Безнең Татарстанда, әлбәттә әйтәм, күп меңләгән. Мин дә шуларның нәкъ берсе булдым һәм бөтен сугыш елларының, без сугышта булмасак та, ачысын, төшесен бик җитәрлек татыдыгы. Безнең тамагыбыз, мин 7 классны тәмамлап авылдан киткәнче, әле рәхәтләнеп ипи ашый алмадык без. Бер 6-7 классларда гына ипи пешерә башладык, анда да саф онга бәрәңге кушып, бәрәңге уып. Мин үзем менә атна сайын моның зур кадәр тимерчедә эшләгән тимер чалачыгында зур чиләк белән бәрәңге уып утырып, кулларым шәрдәкләнеп бетәр торган иде. Менә шул ярым чи ипи ашап киттем әле мин авылга, 14 яшь тулмас борын. Авыл тормышында анда без... Сезнең әтиегез сугышта катнаштымы? Әлбәттә, әти сугышта иде. Беренче көннәрдә башта Финляндия сугышында булды. Аннан кайтып, biraz яраланып кайтуга, тагын Бөек Ватан сугышында соңгы көннәренә кадәр диярлек булып, анда яраланып, инвалид булып кайтты. Теге бөтенләй йөрмәслек нилек түгел, Аллага шөкер. Ләкин куллары ни иде, заифләнгән шактый, зур авыр эшләрдә йөри алмады. Biz әни белән 4 бала калган идек. 4 баланы әни менә 4 ел буе артык белән үзе җафаланып үстерде. Анда безнең күрмәннәр калмады. Иң истә калган шундый авыр вакыт менә бар ва хәтирәдә, шул хәтле хәтергә уелып калган. Бар. Без аш килеш утырабыз шунда, бер нәрсә көннәр буенча. Һәм менә абыйлар шул чыбык, чыбык җыеп кайтканнан соң
яки салам, ягабыз мишкә. Утын юк. Ул ялмый бит әле ул. Ялмый, шыш-пыш килеп утыра ул. Саламны тыгасың кул белән, ул минем эш иде инде. Миңа 3-4 яшьтән бик күп эшләргә эшләргә катнашырга туры килә эшләдем. Саламны тыгып өлгермисең, гүл җитеп яна да бетә тагын тыгырга кирәк. Шунда алып тыкканда малай бит инде. Һәм су салам белән саламга ябышып ут төште идәнгә. Яна башлады. Нәрсә булган булыр, янып беткән булыр. Ярый абыйлар ишек алдында булып чыкты. Кычкырып мен тизрәк кирип сүндерделәр анда. Ниләргә, одеялларга, юрганнарга капкан иде инде. Ай-ай. Менә бер бик драматик күренеш. Миңа 10 яшьләр, 11 яшьләр булгандыр ул вакытта. Мине әни иртүк сәгать 4-ләрдә, 5-ләрдә уятып, Әтнә базарына җибәрде. Безнең район үзәге Әтнә иде. Бер төргәк йон, яулыкка төреп төргән, төргәк йон. Менә бар базарга сатып кайт шуны. 25 сум ул вакытта акча белән. Анда мин куркам, бармыйм, фәлән дигән юк инде. Без тыңлаучан уйларында киттем, җәяү барып җиттем. Анда ничә 3-1 сәгатьләр, күпмедер эшләрдерме. Йөрим базар буенча. Шәсыңма 25, юк, 20 алам, юк, 25. Базар тарала башлады. Кире алып кайтмыйсың бит инде. Сизәм, акча кирәклеген, кирәк булмаса җибәрмәм. Бер тиен акча юк инде. Котышкыч авыр заманнар ул. Шушы мен инде үземчә үз акылым белән уйлап, моны кире алып кайтканчы дип 20 сумга саттым да, тагын киттем. Кайтканда бераз ат туры килеп анда арбага бераз утыртып бардылар. Кайтып җиттем, 15-16 километрлар Әтнә. Шуннан йөреп кайттым мен шулай итеп. Башамаган, ишмәгән килеш көне буенча. Кайттым, менә ни акча. Хой җаным, нишләдең? Нәрсәгә 20 сумга саттың? Суга салгансың, онны шулай дип әйтү бар бит, мә харап иткәнсең дигән кебек. Мен менә хәзер искәчтә яуышлар килә. Шул кадәр гарлык, мә бит шундый җафаланып кайтып 5 сум өчен мине итеп сөкте инде әни. Мен аны билгеле рахимсыз дип әйтә алмыйм. Тормыш рахимсыз иде шул кадәр. Аның өчен һәр сум шул кадәр Кадерлем. шул кадәр фәкыйрлек котышкыч булган инде. Бәлки чак бит инде ул балачак. Шундый балачакның анда шундый хәлләр булды инде. Авырлыклар, авыр балачак булган. Заманы шул. Ул вакыттагы кешеләрнең башыннан һәрберсеннән үткән. Менә сез дөрес әйттегез. Меңләгән, миллионлаган балаларның башыннан үткән шыр. Әле әниегез сезне барбер саклап кала алган, ачлыктан саклап кала алган. Ул вакытта бит аның ачлыктан киткән кешеләр дә күп булган. Сүздә юк. Балачак нинди генә булмасын, бар балачак инде ул. Ничек кенә булмасын. Барбер кадерле шулай бит. Барбер кадерле. Инде Рүзәл әфәнде, Рүзәл абый. Менә сез әйттегез, барбер әни кырысырак дип әйттегез бит инде бит. Менә шушы әни тәрбиясе, ул менә яшәү рәвешендә үзегезнең балаларыгызда да бар искә төшәме шушы тәрбия алымнары. Сез бит тәрбия буенча һәм гомумән күпме хезмәтләр куйган кеше. Менә шушы хезмәтләрегезне язганда, шушы хезмәтләр өстендә эшләгәндә, менә шушы барбер халык методикасы, гаилә методикасы барбер истә торамы? Әлбәттә. Минем шактый тәрбиягә караган багышланган хезмәтләрем дә бар, тел, башка төрле мәсьәләләргә. Үзем педагог булгач инде, менә мин хәзер язганда үрнәк өчен язам, менә ничек тәрбияләргә кирәк. Шулай балаларны хезмәт тәрбиясе анда, инсафлыкка, итагатьлеккә, башка бик әһәмиятле безнең татар халкының тәрбия алымнары, беләсезме? Шул кадәр ул кырыслык, усаллык, әшәкелек баланы яратмаудан түгел бит ул. Аның йөрәге üzülгәндер аның да билгеле. Ул шул безнең мехнәт, ул шул зам. Һәм барысы да хәзер мин хәзерге яшьләрне карап балаларны тәрбияләгәндә күрәм, мәйтәм, хезмәткә өйрәтмисез, артык иркәлисез, алай түгел. Балаларны өйрәтергә кирәк эшләргә. Азызлап, әкренләп бераз без кулына килгәнчә. Өйдә 4-5 яшьтән эшләр итәргә кирәк дигәндә монда. Өйдән себер бәрәң янында ярышып, өстәл җыштырып таба вакыт яшьләр. Шулай хезмәткә күнектерергә.
Әни бик әйбәт тәрбия бирде безне. Ул кеше әйберсендә кагылмаска. Төшенсезләнме? Ул нинди ул анда? Идеаль тәртип, идеаль шул кадәр. Менә милли тәрбия дип әйтәбез бит инде. Сез тәрбия юнәлешендә инде бик күп хезмәтләр алып барган кеше буларак, милләтләр арасындагы менә бу тәрбия аерыламы? Нинди уртаклыклар бар? Уртаклыклар да бар, һәм үзенчәлекләр дә әлбәттә. Уртаклык ул гомумән алганда халыкларның начарлары юк димин. Халыклар гомумән алганда ул барсы да әйбәт, ләкин безнең татарның үзендә генә хас милли үзенчәлекләр бар. Менә ул бирәктә чисталык, паклык бик бездә алда ул. Анасын әдәплелек, инсафлылык, улларга игътибарлы булу, улларны улылау, зурлау, кеше күңелле булу. Бу төрки халыкларга аеруча хас. Һәм безнең татарлар бигрәк тә культуралы, әдәпле халыклар, тәрбияле халыклар булганнарлыктан безнең менә шушы балачакны искә төшерсәң, ни хәлләр әйбәт сыйфатлар тәрбияләнде. Ул һәр халыкта ук юк, һәр халыкта безне шуның өчен татарлар тырыш. Ни өчен авылдан чыккан кешеләр барсы да күркәм кешеләр анда. Начальникмы, юкмы, шарт түгел, һәр кайсына зур җитәкче булу, кайда гына эшләсәләр дә үрнәк кешеләр, күбесе күркәм, искиткеч. Бөтен дөньяга чәчелгән, сибелгән татарлар. Россияны әйткәндә юк, элекеге СССРга кайсы яшәсәң дә шундый матур үрнәк гаилә сөйләр, балаларын тәрбияләйләр. Безнең татарның тәрбия алымнары, суллары, методлары бик әйбәт, бик яхшы. Мин хезмәтләремдә хәзер әйтәм, һәр вакыт әйтәм, милли горурлык темасында сөйлим. Менә бу көннәрдә генә беренче газетта чыкты мәкаләләре милли горурлык дигән исемдә, русчада национальная гордость. Нәрсә ул? Милли горурлык булырга тиеш. Үз халкының кадерен белү, зурлый белү, аны ярата белү, әйбәт, аның белән горурлана белү кирәк. Шул булса, сен халкыңның кадерен беләсең, һәм аның теленә дә игътибарлы буласың, хөрмәт белән карыйсың, ихтирам кешеләренә сүз дә юк инде. Кыскасы безнең тәрбия алымнары әйбәт. Ләкин шулай да әйтеп китәргә кирәк, менә ул файдалы нәрсә. Беләсезме, нәрсә җитмәй иде безнең бердән-бер. Менә басылганлыгырак, артык менә тыйнаклык. Артык тыйнаклыгы. Менә мин аны сөйләгәндә, сөйлим, язганда да, яздым да, берникадәр ирек бирергә кирәк, беразна кыюлык тәрбияләргә кирәк. Үз фикерең булсын дип, килеп басып кына килсәң, соңыннан ул кабаладан дип әйтәң инде, шундый сүз дөрес сүз булса да әйтәм, чыгу кыен була. Мин үзем менә шушы авылдан китеп инде күп төрле дөнья күрдем. Шактый җаваплы эшләрдә эшләргә туры килде, әйтәм бит, вуз җитәкчесе булып, нинди генә җирләрдә чыгыш ясарга, Мәскәүдә, монда, югары советларда, парламентта үземне шушы ялуны, уңайсызлануны авырлык белән җиңдем бик. Җиңдем мин аны. Үземне тәрбияләп, Ул әти тәрбиясе, әти тәрбиясе бит безнең. Шуннан да бар бит ул безнең менә әти-әниләр тәрбиясендә дәшмә, кешене әйтер, менә шушы әйбер. Артык ул артык. Кирәкме бераз үз фикерең булсын дип әйтергә шунда. Беразны ирек тә бирә кирәк балага. Кеше горур булырга тиеш. Үз сүзен әйтә белергә. Билгеле, хулиган түгел, кычкырып якалашу дигән сүз түгел. Үз фикерен яклый белергә тиеш. Культуралы, әдәпле итеп үз фикереңне. Мен аны өйрәндем, югары советта эшләгәндә шактый кыю чыгышлар ясарга туры килде миңа. Сезнең белән әле югары советтагы, парламенттагы һәм гомумән карьера баскычлары буенча әлбәттә сезнең белән үтәрбез алдагы сөйләшүдә һәм бераздан бу хакта әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Эфирда язмыш тапшыру. Бүген безнең кунагыбыз академик, профессор Рүзәл Абдулазанович Йосыпов. Рүзәл абай, балачакның бөтен әшесен, тешесен татып, шул авыр елларның дип әйтим инде. Һәм менә тормыш баскычлары сезне ректор дәрәҗәсенә, академик дәрәҗәсенә күтәрелгән. Нәрсәдән башланды менә шушы гыйлем дөньясына? Шишмә башы нәрсәдән башланды? Бу менә кызык сорау. Мин үзем дә уйланам. Ниндидер кешенең табигатына салынган була икән ул, нәселдән килгән, ата-анадан, әби-бабайлардан, хәтта беренче буыннан. Мин 7нче классны тәмамлаганда, мин үземә күрә фикерем формалашкан идем, үзем хәле хәстиреш малай гына әле булса да, мин техникумга кереп укырга тиеш.
Авыл малайлары, минем яшьтәгеләр миңа кадәр гаятә ремесленный һөнәр училищесына баралар. Әйбәт анда 2 ел укыйлар, ашаталар, эшитәләр, тулай торакта торалар. Соңыннан квалификациялы эшче булып заводка керешиләр инде. Әйе. Ә мин юк. Менә техникум, чөнки техникум инде ул җитдирәк белем. Тегендә эшчегенә, ә монда урта белемле ул хезмәткәр ул. Әйе. Дипломлы барбыр. Диплом дип бирәләр һәм шул техникумда укыганның белеме, анда урта белемне дә бирәләр. Шуның белән институтка да керә аласың. Беркем дә әйтмәде аңа. Мин Бишкәгенә укыдым, укыганда укуны булган Сәләте булган. Хирислеге булган ди куасым. Менә шунда барам дип китеп, анда бер кызык кына эпизод кыска гына сөйләп алам. Әйе. Техникумга барып укырга башларга булдым инде. Әтиәне җибәрмиләр, эш бик каты, урак өсте. Анда мин таныклыкны нигә мәктәпне тәмамлаганлыкка 7 классына бөгәрләп тыктым да кисәгә. Киттем мин Казанга, беренче мәртәбә барам Казанга. Барып Казанга җитеп аз гына акча биргән инде, өйрәтеп җибәргән. Колхоз базары минем адрес. Колхоз базарында түгәрәк баганалы йорт һәм шунда Зөлейха апа булыр. Менә шуларга барып керәсең инде. Колхоз базары буенча йөрим, түгәрәк баганалы капкалы йорт карап, шактый булып чыктылар берничә. Барып сорыйм, Зөлейха апа юкмы? Юк. Китәсең тегендә Нариман урамын чыккач, нигә таба лабазлар диләр янда складлар. Тимер юлга таба бер капка төбенә килеп җиттем. Күз алдына шул кадәр. Шундый мөлаим генә елмаеп, бер кеше белән, бер хатын кыз белән сөйләшеп тора. Бер вакытта урта яшьләрдә яшь хатын кыз әле. Күркәм генә шигәр генә. Килдем дә Зөлейха апа, сез буласызмы дип дәшә белгәнмен. Инде алар инде сез буласызмы дип. Син кем? Мин әйтәм, Юсуп апа җаным малай Рүзәл. Нишләп бирәсең монда? Әйтәм, укырга килдем мин монда Казанга. Аптырап тора инде. Әйдә кер, алгач дип өйне алып кирип китте. Аларның үз йортлары кичерәк кенә агач йорт. Шундалар бер унлап кеше торалар ия. Үз багалары гына түгел, квартирада тоталар. Квартирам сарай. Менә шулай минем беренче башлап китү һәм менә минем язмышымны алга таба, бөтен тормыш юлымны шушы техникумга керү хәл итте. Әгәр дә ремесленга кергән булсам да, билгеле мин югалмаган булыр идем анысы. Бер инженер, ниләр булып анда техник һөнәр буенча. Ә ул мине беләсезме яшәргә өйрәтте. Шиләшеп диләр бездә, шундый җафаланып укыдым барбер. 7 класс татарны бетергән килеш татар мәктәбен. Русча белмисезме? Русча юк, ике сүзне бәйләп дигәндә, ул вакытта русча бик кулман начар укыталар. 7 класс бит инде авылда нәрсәндә. Хәтта безне теге ротлар өйрәткәндә, женский рот ул теге аяларга бетергә тиеш анда инде. Шуннан мин ялгыш башта папа, мама, ул да женского рода дип папа дип әйткәнмен дә шаркылдап көлделәр инде шундый дәрәҗәдә. Ага, беткәч. Аны искә төшкәч ялам инде әлегә кадәр. Шуны аңлата белмәгәннәр бит инде. Иркеше булгач инде шул дәрәҗәдә укый башладым. Техникумда, кооперативныга шуның өчен эләктем. Башка техникумнарда кабул итү вакыты биткән иде. Мин кирә алайдым Бишкәгә тәмамлаганлыктан. Кабул итү имтихансыз, кабул итү имтиханнан башка. Анда мин беләдерим бераз. Механик технологический дигән, химик технологический анда авиационлар, аларда инде кабул итү. Вакыты узган иде. Менә шушы техникумны тәмамлагач, сез бит Курган өлкәсенә, сезне юллама белән җибәрәләр бит. Ә нишләп менә Курган өлкәсе, ни өчен Татарстан дизе якын тирәгә түгел? Ул вакытта бик гади генә аның җавабы. Эшкә җибәрү распределениеләр русча-ндәме? Бөтен Россия буенча иде. Кая кирәк шунда җибәргәннәр, Мәскәү хәл итә. Техникум Мәскәү карый, Татарстанда гына түгел. Тегендә кирәгрәк булган Сибир ягы, бу Көнбатыш Сибир дип атала инде. Сез 18дә тулмаган бала? Юк, миңа 17дә тулмаган иде хәтта. 17 тегендә бераз тулды. Мин товар белән эш итәргә тиеш тә булмаганмын. Мин соңыннан белдем әле. Ни буенча конституция, закон буенча. Закон буенча, мин инде шул яшьтән инде бер була калкурак бер малай инде. Үсмер егет. Анда мен инде иске акча белән миллионнар товарлар алып кайтып базалардан анда бик сынау булды. Анда күрдем мин шактый күрмәгәннәрне. Алды яздылар 2 мәртәбә. Хәтта анда
судлашып үземне акладым, шулай ук мине утырта яздылар, бер ярты ел бушлай эшләргә тиеш була, мине алдылар. Табар әйләнеше бит ул бик шундай җаваплы куркыныч эш. Бик җаваплы эш, мин анда катлаулышларда эшләргә туры килде. Карап тормадылар, малай дип. Бердән да егет кенә әле бу дип, яшь бит дип. Моны алда була дигәннәрдер киресенчә. Була, шулай тырышалар шунда, анда бит үзендә дә үҗәтлек, тиршәлек диләр бездә, шундый сүз бар, безнең якта бар иде инде. Югалып калмамын. Менә шулай Бу тормыш мәктәпләре инде, бу тормыш мәктәпләре мәктәбе. уздым, Аллага шөкер. Ул мине бик чыныктырды күргәндә шул. Бик зур сынаулар уздым мен анда. Һәм миңа киләчәктә яшәргә ярдәм итте ул. Анасын. Авырлыклар кешене чыныктыра бит. Әлбәттә шулай. Аннары Казанга инде сез шушы юламаның срогы беткәч кайттыгызмы? Бетеп җитмәде, Замира ханым. Анда мин отпускка киттем дә, инде бер 3-4 көнә ай калган иде армиягә китәргә миңа. Мин кире барып тормадым инде. Соратып алдым паспортларны, документларны, һәм бер 3-4 ай мин монда икенче пища торг Беларусча димәк, азык-төлек торгы. Шунда товарайт булып эшләп алдым. Һәм мине августта бу 2нче ел, 2 ел тулганда армиягә алып киттеләр, Аллага шөкер. Катылдым сәүдәдән, шуның белән. Сәүдә кайда да, мәгърифәт кайда. Ничек сез менә сәүдәдән шулай мәгърифәтчелек юлына кирип киттегез? Бу бик әһәмиятле сорау. Ихтибар итәрлек. Чыннан да кызык бер уйлаганда. Алар икесе көн юнәлеш бит. Әле җитмәсә ул вакытта сәүдә бик модада иде ул. Яшәү өчен бик кулай һөнәр. Мин соңыннан инде монда теге институтта эшли башлагач, әйтә торган шаяртып качак. Бик ачуым чыгарсагыз яңадан магазин директоры булып китерсә, мин яңа килеп йөрисез, сез килеп әйтә торган инде. Ул була килеп чыкты. Менә мин шул әйтә башлаган идем, кичкенәдән үк бер ниндер татар җанлылык булган. Мин аны аңлата да алмыйм. Үземнең телебезне техникумда укыдым, русча, аннан соң армиядә 3 ел. Һәм Курганда ел ярым. Шунда татар музыкасын, татар моңларын сагынып, татар җырларын бик сагынып йөри торган идем. Һәм гомумән башка килде шунда мин татарчаны өйрәнергә тиеш. 7 классын битергән килешкән бит. Матур итеп, әйбәт итеп, җиренә җиткереп янәсе. Мин татар теле белгече булырга тиеш. Беркем дә әйтмәде. Бер нәрсә дә менә үзенә-үзе ниндер бер Бәлкем шул вакыттагы сагыну үтәргеч булгандыр. Телгә сусау, менә моңга сусау бәлкем. Мөмкин, татар җанлылык булу да булган. Армиядә соң руслар арасында бит инде гелеме Курганда, менә яшьтә миңа китеп пишит руслар арасында, ләкин руслашмаганмын. Барыбер татар рухы сакланып калган. Шунда мин армиядә бит башыма килде. Мин кирергә тиеш татар теле әдәбияты белгече булырга. Һәм Ленин укыган университетта укырга телим, укыйсым килде инде. Үземә башыма уй салган идем. Һәм кайтып, мин шул 7 классны битергән кич татар теле әдәбияты бүлегенә имтихан биреп кирдем. Аллага шөкер эләктем. Ничә узганнан соң, әтегендә бит 10-ны бетереп киләләр инде. Бирәләр. Яхшы гына бер урынга без 5-6 кеше дигәндә. Кстати, безнең группа кызыклы әйбәт бик көчле булды. Үзе бер менә безнең данлыклы Равил Файзуллин, аннан соң язучылар Шамил Маннапов, аннан соң галимләрдән Фирдәүс Гарипова, анда Баязитова, Ферсил Зияддинов, менә сездә булды күптән түгел. Тагын башка шундый менә безнең сайлап алынган кебек иде шундый. Сез дә бер группада укыдыңызмы? Шулар белән бер группада килеп кирде, мин монда уздым, Аллага шөкер. Менә аннан киттен, аннан соң мине Мишфат Закиев, профессор, күренекле галим, бик мине университетны битергәндә үк алмакчы иде аспирантурага күрде. Мин Гелбишкә генә битердем. Ленин стипендиясы булдым. Мин инженерлар акча салып укыдым. 3нче курстан ук инде шундый ул бик комсомол секретаре булып бөтен факультетның булай ярыйсы булды тормыш. Шунда мине аспирантурага дәште, кил дип, мин шунда калсам азак чалып укыйдырым. Укыячак идем, 60 сум гына. 2 ел стаж булса, 100 сумга кадәр түлиләр. Исәп бергә туры килә. Мөтәхәлне анда
әтияне юк бай минем барысына башында. Шуңа күрә мин 2 ел эшләргә булдым. Мин тәрҗемәче һөнәренә индивидуаль планда укып, шуны алдым тагын. Һәм шушы тәрҗемәче һөнәре сезне радио телевидениегә алып килдеме? Әйе, радиога алып килде тәрҗемәче. Фарсил башта кергән иде, 4 курсны бетергәче 3 кеше эшләргә кердек. Башта Фарсил Зиядинов кергән авыл хуҗалык редакциясенә. Аннары Ленар Җамалдиновны, әле Фасил Ахматовлар белән әле бергә эшләде. Ул чөнки килер яза иде, шагыйрь кеше. Һәм мине Фарсил дәшә, анда безнең тәрҗемәче урыны бушаган, әйдә кил дип, мин беләйин, мин оташтырган идем, шунда бераз өйрәндем тәрҗемә итәргә. Чакырып, анда кызык кына сынау булды. Бер айда мин әйтеп торып тәрҗемә итәргә өйрәндем. Борыннан кан китте. Башым авырта, күзләрем сызлый башлады. Көн-төн дигәндәй әзерләнергә, өйрәнергә туры килде. Бик авыр булды. Ләкин җиңеп чыктым. Чөнки сынау шарты белән иде яңадан. Әгәр дә тәрҗемә итә алмасам, миңа кадәр 30-40 ел эшләгән Абдулла Төхфәт дигән абзый эшләгән булган. Аннан соң хаталар белән тәрҗемә иткәндә нигә кирәксең кемгә? Мине җибәрәчәкләр иде. Мин калырга өйрәнмәгән, җиңелеп шулай итеп калдым мин. Һәм аннан 4 айдан мине телевидениелар редактор итеп инде. Шулай калдым мин. Ничә ел эшләдегез сез анда? Телевидениедә мин 2 ел ярым эшләдем. Радиода ярты ел гына эшләп калдым. Бит аллар тикшерүләр тегендә. Һәм мине Мирфаз Закиевич яңадан нигә алды? Ул вакытта инде ректорлыкка күчте, башта проректор булып, аннан ректор булып хәтерләйем инде белә, чөнки Бишкәккә генә укыган. Мин аның җитәкчелегендә дипломда яклаган идем тәрҗемә теориясе буенча. Менә шулай итеп мин ПЕД институтта килеп чыктым. Һәм бөтен гомерем шушы ПЕД институт, университет белән бәйләнде. 84-нче елдан сез ректор вазифасына алынасыз, шулай бит? 86-нчы елдан. 86-нчы елдан, гафу, 86-нчы елдан 2002-нче елга хәтлек 16 ел. 3-нче елга кадәр. 3-нче елга хәтлек менә 16 ел, 16-17 ел дәвамында менә шушы вазифа, ул бит нәкъ менә шушы үзгәртеп кору чорына туры килә, суверенитет чоры. Шуннан да таякның авыр башы төшкәндер университет җитәкчесенә. Бик тә мин булай зарланып әйтүдән түгел, шуннан да анда безнең 90-нчы еллар, 80-нчы еллар азагында, 90-нчы еллар башында ана дефолтлар, ниләр. Булганчык еллар бит әле ул. Мәскәү безне финанслый акча бирә инде. Мәскәү узы, Мәскәүгә карый булсакта. Акчаны бер 3 еллаптыр бары стипендия өчен һәм хезмәт хакы өчен бирәләр. Анда расыллар бик күп бит. Хуҗалык бар бит әле. Хуҗалык. Зур хуҗалык. Безнең бер 10лап бина гына бар иде, төрле урында таралган анда. Гомумән 10 меңләп студент, анда меңләп укытучы. Бит әле тулай тораклары бар. Бик күп аның яре үзе зур хуҗалык инде ул. Шунда менә шунда үзебез этләнеп, тырышып, шул бераз минем элекеге сәүдәгәрлек һөнәрдә ярап куйды. Без өстәмә ала торган идек студентларны, договор буенча күп тел алмадык, арзан итеп. Иң арзан бездә иде, чөнки авылдан киләләр. Кызганам, авыл малай булгач, ләкин шулай да шул тегендә тегеләр 15 мең алалар, без 5-6, 7-8 мең инфактан күбрәк алайдык. Теге читләр факультеты безнең алар байрак, нәйрәкләр. Популяррак. Абруйлы бигәя. Шул акчадан да җыелып менә шуңа яшәдек без, ничектер тагын башка инде чыганаклар табып алга таба яшәп кенә калмадык, алга бардык. Университет дәрәҗәсенә күтәрелдегез. Университет дәрәҗәсен алдык, ансын 94-нче елда менә университет дәрәҗәсен алдык. Ул безнең өчен зур яңа этап, яңа баскыч инде. Менә шушы мәгърифәтчелек әйтик инде. Инде җитәкче буларак түгел, менә фән итеп алу үзегезнең өстегезгә юнәлеш итеп алу. Менә инде нәтиҗәдә академиядә, Татарстан фәннәр академиясында академик булу дәрәҗәсенә кайчаннан башланды ул үзегезгә шушыны фән итеп гомернең бер юнәлеш итеп алу? Сезнең сорауларыгыз бик уйлалган. Бирәсез, рәхмәт. Беренчедән югары уку йортында эшләгән кеше өчен чынлап эшләмисә, җиңсез гына дип, ул галим булмый кала алмый. Ул булай гына гали гына укытучы булса, инде ул вуз укытучысы булмый. Ул үзе мәкаләләрдә, китапларда язарга тиеш, үзе укыткан фәнне үзе шомартырга, камилләштерергә
шундый талап куелган анда һәм дөрес тә ул. Чөнки мәктәптә андый талап юк. Вуз инде югары укый йорты шуңа күрә. Мин әлбәттә менә шушы сайлап алдым нине. Тәрҗемә теориясын башта кандидатлык диссертациясын яклаган идем. Тәрҗемә теориясе буенча аннары эшли тарих филология факультетында укытучы, доцент, гади. Аннан соң докторлык диссертациясы якларга булдым. Докторлык диссертациясын сайлап алдым, шулай ук телләр мөнәсәбәте миңа җайлы булды, кирип киттем. Һәм шуннан уйладым, кара әле, телнең төрле төзелешле телләр, татар, рус телләре, ләкин уртаклык, гомумиликләр бар. Бар. Һәм әлбәттә үзенчәлек сүзләрен төрле бар. Менә шуларны мин диалектик яктан, философик яктан килеп, теге общее и специфическое, гомумилик, үзенчәлек дигән категориялар бар философиядә. Мин философияны яратып укыдым бик ни ул кешене уйланырга өйрәтә торган фән. Шәхс буларак үстерә. Шуннан мин башка килде, кара әле. Һәм шушы философияга бәйләп мин рус, татар телләрендәге гомуми һәм үзенчәлекле якларны табырга, белергә һәм шуны өйрәнеп язып чыгарга уйладым. Докторлык диссертациясе шуннан башланып китте. Шуннан башланып китте һәм бик уңышлы булды ул. Аннан соң сөйләм культурасына кирип киттем, дөрес сөйләмгә. Ул да бәйләнгән, чөнки телдәге ялгышлар бүгенге көндә, алар миндә меңләгән карточкаларны, китапларга да инде күп. Минем ул хәзерге хобби дип әйтергә була. Мин тыныч кына газетаны укый алмыйм. Русча. Һәрбер сүзне. Һәр кайсыннан да 10-15 хата табам, һәр санында дигәндәй. Шуннан аларны күрдем. Хәзерге матбугаттагы ялгышлар бик күп. Ana şol Rusçanda, Tatarçanda yerine yetkirip bilmew, hem tercüme ite bilmew orqasında. Kamil bilmew neticesi, elbette. Mexanik rəvişdə, tercümeler mexanik rəvişdə bit hazır. Bik köp tercümeler mexanik rəvişdə. Kalkular. Bik köp benim bu kitapta tuğan til tercüme hem dürüst söylem, Әйе, tercüme hem dürüst söylem, әйе. Анда benim bir 6000 ялгышка анализ ясалган. Теориясы да бар. Не? Sol yağında ялгыш, оң yağında düzeltmeler. Анда sizge кирәк, ул файдалы журналистлар өчен. Бу журналистлар өчен бик тә файдалы материал бу. Чөнки бигрәк тә яңалыклар редакциясендә эшләгәндә, мин үз тәҗрибәмнән чыгып әйтәм, анда бит кыска гына, мәсәлән, 1 минут ярым, 2 минутлык сюжет эшенә күп мәгълүматны сыйдырырга кирәк. Анда инде сүзләрне, татар сүзләрен белү бик мөһим. Әгәр сүзләрне белмәсә, ул менә шул кадәр исемдә калган рус редакторлары яза. Сегодня в роддомах Казани, дип әйтәләр бит. Татарча әйтер өчен бүген Казанның балалар тудыру йортларында, димәк, алар бер 10 секундка кыскарталар. Менә татар телендә менә шушы сүзләрне белү ул бик ярдәм итә әлбәттә. Калька, иҗади булырга тиеш тәрҗемә. Беренче чиратта тел бузылмаска тиеш, табигый, саф татар теле һәм әлбәттә эчтәлектә бирелергә тиеш. Менә әйтик бер генә әйбер сорыйм. Мәсәлән, савымчыларның яше елдан-ел яшәрә бара икән. Сыер савучыларның. Савымчы белән сыер савучы нәрсәсе белән аерыла мәсәлән? Мен үземә дә кызык. Савымчы ясалма сүз. Татар телендә, саф татар телендә савымчы дигән сүз юк. Ул әнә шул даяркы сүзен бездә шулай тәрҗемә итәләр. Тегендә бер сүз икән, монда да бер сүз булырга тиеш дип уйлар. Чөнки без мәсәлән журналистлар савымчы дигән сүзне еш куллана бит сюжетларда. Дөрес түгел ул сыер савучы. Әйтәм бит, менә шул механик рәвештә, тагын уйламыйча. Тегендә руста бер сүз булса, монда да бер сүз булырга тиеш дип уйлар. Рустагы бер сүзне иш белән дә, биш белән дә. Шуннан да менә журналистлар өчен менә бер үзенә күрә бер лирик чигенеш булып алсын, әле бик яхшы материал бу. Менә дуңгызчылык дип әйтәләр. Дуңгыз үстерү, дуңгыз асрау, дуңгызчылык дип әйтәләр. Мин шәхсән бик күп тапкырлар ишеткәнем бар. Ул булса, сарыкчылык, кәҗәчелек булырга тиешме? Неме сыерчылык? Юк. Менә уйлап тормыйлар. Алар меңләгән мисаллар, телне бик бозалар. Бу бик җитди проблема. Бу җитди проблема һәм бу шул кадәр зур хезмәт. Шул кадәр зур хезмәт. Кадереңне белеп бетермиләр кайчакта, шунысы бар. Менә анысы бар, менә бу миңа калса журналистлар өчен генә түгел, бу гомумән мәктәпләрдә Bütün kişiye kирәк. Бездә Татарстанда бар кеше дә ике тел белән эш итә. Чөнки һәм шуның өчен икесендә яхшы булыр. Шундый ялгышлыклар. Аны бит белмәүлектән бит ул. Ул теге шулай эшләргә теләүдән түгел, белмәүлектән килеп чыга. Һәм менә шушы юнәлештә сез инде тел, татар теленең сафлыгы өчен, татар теленең байлыгы өчен көрәш алып
алып барган юнәлештә сезгә бит әле татар халкының суверенлыгы өчен көрәшергә дә туры килә. Сезнең биографиядә әнә шундый графа да бар. Шулай бит. Ансына ничек кирип киттегез сез? Ансына да бик табигый рәвештә мине сайлап куйдылар. Югары совет ул вакытта хәзерге дәүләт советы Югары совет дип атала иде. Икенче парламент инде закон чыгару органы. Сайладылар. Безнең мәдәният һәм милли мәсьәләләр комиссиясе иде. Мин эшләгәндә мине башта куйдылар инде бераз шушы телләрне белгәч, ни булгач, вузда эшләгәч, профессор, ректор булганлыктан, ләкин мин җәмәгать тәртибендә эшләдем, бөтенләй китмәдем. Хәзер анда бөтенләй эшләр генә, төбешләр итеп эшләр. Ул вакытта мин вуздан китәргә теләмәдем, чөнки кирәк. Сез параллель рәвештә җәмәгать тәртибендә, җәмәгатьчылар, ләкин эшне Аллага шөкер. Бу ничәнче еллар була, Рүзәл апа? Минем 90-95 елларда булды ул. Беренче бу безнең демократик юл белән сайланган беренче парламент булды. Демократик юл белән. Һәм миңа билгеле суверенитетны яклап, үзебезнең республика мәнфәгатьләрен яклап көрәшергә туры килде. Шул мәгънәсендә чыгыш ясарга, сөйләргә, якларга, договор кабул иткәндә Мәскәү белән күбрәк үзебезгә вәкаләтләр алу өчен шушы комиссия рәисе буларак та һәм депутат буларак миңа күп законнарны кабул иткәндә башлап бирергә туры килде. Телләр турында закон Татарстанның бик әһәмиятле, конституция комиссиясендә да булды мин анда. Суверенитет турында декларация кабул иткәндә башка. Миңа кайнарга туры килде анда. Әлбәттә, тел мәсьәләсе бик четерекле мәсьәлә бит ул. Яклау, бигрәк тә телне яклап калу, дәүләттә ике тел булуны кабул итү, димәк, шушы мәсьәләне хәл иткәндә дә сезгә уртасында кайнарга туры килгән. Шулай анда бер генә телне дәүләтле итеп куйык дигән иләр булды. Фикерләре. Маликовлар, ниләр, Фавзия Бәйрәмовалар, ләкин барып чыкмый иде ул. Аны миндә бик риза булыр идем аңа. Татар телен генә калдыру. Татар телен генә әйтеп, алай булса без гомумән кабул итә алмый идек. Анда уйларга туры килгәндә тактика дигән нәрсә бар бит. Әле ике телнең дә параллель булса да әйбәт була иде ул. Анысында бик ул законда бик гамәлгә ашырып бетереп булмады. Аяныч хәл бар бунда. Бүген минем әңгәмәдәшем профессор, академик Рүзәл Абдулазянович Юсупов. Рүзәл абый, әлбәттә, милләт язмышы, тел язмышы, мәгърифәт, татар милләтенең мәгърифәте, әлбәттә, бу бик зур эш, ләкин бит әле сез иң беренче чиратта шәхес, гаилә, кеше, ансыз бит читләп узмый, һәркемнең шәхси ягы да бар кешенең. Бездә кешебез беренче чиратта. Иң беренче чиратта хәтта ки. Чөнки гаиләң шушы шәхси тормышың тәртиптә булмаса, ул аны җәмәгать эшен алып та барып булмый. Тыныч күңел кирәк. Менә бу яктан сез уңдыгызмы гаиләгездән? Аллага шөкер дип әйтергә була. Уңдым мин гаиләдән. Минем хатыным бар, исән сау, әле дә бу зур байлык ирләр өчен хатының булу, тату яшәү. Ничә ел сез хәзер бергә яшисез? Ой, инде ярты гасырдан артык битте инде. Субханалла. Субханалла. Шундый Дилара исемле безнең яктан үзе Әтнә районыннан Олымәнгәр исемле белем алган татар мәктәбендә, шулай татар җанлы. Әгәр дә гаиләң тату хатының хатыннар өчен ирләр өчен хатыны җилле булмаса, эшләп булмый уңышлы. Уңышлы эшли алмаган булыр идем. Мин дә монда уңышларга ирешмәгән булыр идем дим. Булай диге хатынны мактарга ярамыйлар, яктарга кирәк, лаеклы булганда. Чөнки инде 50 ел яшәгән, 50 елдан артык яшәгәч мактарга ярый инде. Ярый, бик кирәк тә ул. Кешенең яхшы якларын күрә белергә кирәк вакытында. Ул кешенең үстереп җибәрә. Менә анда шушындый бик авыр еллар булды. Мин аспирантурада Дилара заводта читтән торып укырга керде. Башта ул Каида укыган булган, укый иде мин өйләнгәндә. Аннан соң миңа өйләнгәнче стипендия алмаганлыктан чыгып заводка кереп эшләргә мәҗбүр булган. Шуннан соң инде мин вузда эшли башладым бит, бергәләп, мен аңлаган, үздә акыл җиткән, мин дә әйткәнмендер инде. Читтән торып кереп, безнең шул балалар белән гаиләле килеш читтән торып
рус бөлігін бітірді ол біздің педагогика институтында. Һәм Аллаға шүкір бик керек булды. Менә хәзер минем ул редакторда, неде бөтенесе Оң кулыгыз. Аннан не дип торып, татарчаны да яхшы белә, русчаны да. Һәм шул авыр елларда миңа терәк булды. Комиссионный магазиннан Москвич дигән Москвич була исеме шулай. Шалтыр килә трактор кебек, шуны сатып алып кайтып барсаңа гына кандидатлык диссертациясын басты. Машинкада ул докторлыкта шунда басып, анда бармакларын итеп бетә торган, авыртып шулай. Һәм мәкаләләр, менә бөтенсе 500ләп мәкаләм басылган гына хәзер. 70ләп китап калыны юкасы. Барысында дип әйтерлек, аннан инде вузда ректор булгач, анда лаборантлар басты дөрес. Хәзердә күбесен ул баса инде, дип пенсия чыкканнан соң. Барысында басып һәм басуына түгел ярдәм итеп анда кирәк урында булышып, менә шулай миңа ярдәме бик зур булды. Фән ягыннан да, инде өйдә гаилә, ушагым хатын тота. Балалар анасы булу, тәртиптә тоту, тырышлык, нилек, чисталык, паклык үзегез беләсез. Хатын кызның мен шулай дим, хатын кызга үзе исән чагында ук әйбәтенә билгеле, минемчә, күпсе әйбәтенә һәйкәл куярга була, орден бирергә була, иң югары мактауга лаеклы. Шундый аларның хезмәте бик зур. Без кайчак ирләр яшерәк чакта бигрәк тә аңлап бетермибез. Менә балаларны тәрбияләргә кирәк, бигрәк тә улларны шул юнәлештә дөрес тәрбия, кадерен белергә, хөрмәтләргә. Менә аны бит яши булып та танымаган, күрмәгән кешеләр бар. Аны шул күрә белү ул әлбәттә бик зур әйбер, бик зур әйбер. Аллага шөкер, яшәдек, матур шуна. Безнең кызыбыз Рисен Сау бала, 2 баласы бар, 2 уллары, бик уңган, берсе Германияда укый, 4нче курсны бетерде инде менә, халыкара университетта, ислам исемендә шуны кушканнар. Һәм аннан кичерәге Карим исемле, анысы бик тиршә егет дияр, безнең якта шунысы бар инде, менә ябышып ята, яхшы укый, бишкәгенә һәм фигуралы шоуда йөреп, әллә инде чемпионнар булып, беренче урыннар тамам шашып бетеп, кичкә аерып алып, хәзер тенниска йөри инде, чөнки укуга зыяны килә башлады. Без спорт җитәргә җыенмыйбыз. Менә шундый үҗәт бик бераз шаярып. Сезгә шагандыр. Миннән дә алган мәйтәм үҗәтлекне. Әйе. Шулай яшәп ятабыз, Аллага шөкер. Гаиләбез әйбәт булды. Мин сезнең биографиясында танышканда сезнең 2 балагыз бар дип танышкан идем. Сез бер улыгызны югалттыгыз, шулаймы? Безнең Йөрәк ярасы инде ул. Калганым өчен гафу. Юк, зыяны юк. Мин артык нечкәлекләрен иләп торырга кирәк түгел. Ләкин безнең фаҗигада мен менә тормышта иң зур фаҗига. Иң зур. Шундый әйтем бар безнең халыкта, да, руста да ул. Теге баланы үзеннән алдан җирләү, ибәрү, ул иң авыррак ата-анага караганда. Чөнки бала теге кирәк. Инде 20 еллар булды менә аны югалтканга. 30 яшьтә тамам шундый. Шул кадәр шибәр, матур, фәнис исемле. Шул аны еллар узу белән теге сирәгәрәк искә аласың, ләкин искә алганда нәкъ кичә кебек йөрәкне кисеп алган кебек, шул кадәр. Дисең инде менә бердән-бер теге беренче ул, бер генә, икенчесе кыз. Ярый кызыбыз булган әле менә. 2 бала булу кимендә кирәк икән. Ул да булмаса нишләр идең? Шулай фаҗигалыстә китеп барды менә бер көн дигәндә. Мен инде вакытларын исәпләп тормыйм, ул хәзер просто исә кирәкми ул. Кайбер телевизор караучыларга ошый андыйлар. Нечкәлекләр андый гаилә хәлләре бөтенсе дә булдан да безне югалттык, просто югалттык, шулай булды. Бик үкенечле булды, бар калды. Бер кызы, Аллаһ акыллы гына кыз, шибәр кыз булып үсте. Бишкәгенә укып бетереп, Казан мәктәбен немец теле не белән үстәмә. Санкт-Петербургта финанс экономика институтында укып бетереп, шулай Бишкәгенә хәзер шунда бик зур ВТБ банкасында эшли. Кияүгә чыктан күптән түгел, әни булырга җыена. Фәридә исемле. Димәк, тормыштагы менә шушы иң югалту нәрсә дип сораганда, сез менә шушы ул баланы югалту. Ата-аналар улгайып биткәч, ул якын кешене югалту һәркем авыр, ләкин баланы югалту, чөнки ул
яшәргә тиеш иде. 30 яшь ул бит тетретеп яшәр шырында. Зифа буйлы шул кадәр татарча моторын сөйләдер. Әтием дип кенә сөйли торган иде шул кадәр. Татарча яхшы сөйләшә иде. Язмыштыр инде моны. Язмыш менә булды бөтенләй уйламаганда килеп чыкты шул. Күрәсең, һәркемнең дә күп кешенең тормышында шатлыклар, яхшы яклар да, уңай һәм искәре кайгылар, язмышыгызда ничек шатлыклар күбрәк булдымы, яисә сынаулармы? Беләсезме, аның шатлыклар күбрәктер әлбәттә инде. Менә кайбер кеше әйтә, син бәхетлеме дип. Ул бөтен гомергә андый бәя бирү мөмкин түгел ул менә. Вакыт ул бит ул шартлы, вакытлы күренеш. Шатлыклы булу да, бәхетле булу да. Минем менә бер китабымда бар соңгы калын анда нәрсә ул бәхет дигән язам мин анда. Гомумән алганда мин әлбәттә үземне бәхетле дим һәм шулай башкаларга да сөйлим. Инде акыл сатам вакыт син сәламәт икәнсең, сәламәт туып. Менә гарип булмасаң, инвалид булмасаң, син бәхетле кеше, калганы синең үзеңнән тора. Андый еш кына бәхетсезлекләр, очраклыклар була билгеле. Очраклык дөрес әнә, гарип булып калсаң, авария ни булмады, һәлакәткә ләгеп. Ә булай сәламәт кеше бәхетле кеше инде ул. Үзе тырышсын, тапсын. Үзеннән була ялкау кеше гадәттә. Ярлы була, ни була. Уңышсызлыкларга да чиреш кына. Шуңа күрә мин гомумән алганда авырлыклар алар онытыла кала. Алар чыныктыра гына. Инде тамашачыларыбызга нәрсә әйтерсез? Тамашачыларга менә шушы безнең милләтебезнең кадерен белү, уйлану, аның киләчәге турында уйланып, һәм милләтне яшәтү өчен инде кулына килгәнне эшләсен иде һәркем, кулына килгән. Бу безнең татарлар өчен, татар кешеләр өчен иң беренче, иң әһәмиятле бурыч, мәсьәлә, максат. Тукай әйткән максатыбыз хөр Русия дигәндә, безнең максатыбыз хәзер хөр Татарстан, татар. Мен әлбәттә алар башкалар булмасын дигән сүз түгел. Мин интернационалист, ләкин үз милләтең беренче чиратта булырга тиеш. Һәр хәлдә тигез булырга тиеш. Әлбәттә шулай. Уңышлар телим барыгыздан. Шушы максатларга ирешергә насыйп булсын. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, максатларыгызга, хыялларыгызга ирешеп яшәргә ясын. Бүгенге кичне безнең белән уздырганыгыз өчен рәхмәт сезгә. Сезгә зур рәхмәт вакыт табып килгәнегез өчен. Миннән дә изге теләкләр. Сезгә рәхмәт, Замира ханым. Бик күркәм тапшырулар алып барасыз. Кирәкле, файдалы. Рәхмәт ясын. Рәхмәт ясын. Инде без сезнең белән саубуллашабыз. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, очрашулар көтеп калабыз. Нәкъ бер атнадан очрашырбыз. Исәнлектә күрешүләр насыйп булсын. Сау булыгыз.